Күгәрсен авылында гомер итүсе ер йөзендәге иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз Урал Хамидулла улы Вәлитовты матур юбилее 55 яшы менән бар йөрәктән кайнар котлайбыз. Атай, һиңә булган рәхмәтләребезне, күңелдәге изге теләкләрне һүз менән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Улар икһез-сикһез, һинең кебек сабыр, миһербанлы, саф күңелле атайдар бик һирәктер. Һин безнең таяныс та, ышаныс та, яклаусыбыз да, хаклаусыбыз да. Әсәйебез менән безне кадерләп үстереп, олы тормыш юлына аякка басырга ярдәм иткәнегез өчен, яратып һөеп, атайдарса кайгыртканың өчен зур рәхмәт һиңә. Атай, һин безнең балаларыбызга ла ягымлы олатай. Киләсәктә әсәйебез менән бер-берегезнең күңел яктылыгын, ян йылыһын тоеп, балаларыгызның, yeğen-yeğenсәрдәрегезнең изгелекләрен күреп, тыныслыкта, муллыкта, һаулыкта яшәргә насип булһын. Изге теләк йылы һүздән башка табалмайбыз олы бүләкте, безнең өчен бик тә кадерле һин, бик тә якын, бик тә кәрәкле. Рәхмәт атай, һин булганга тормышыбыз күгендә, терәк булдың һин һәр вакыт, кәрәклеһең бүгендә. Изге һинең биргән кәңәштәрең, туры һинең әйткән һүзләрең, шатлык һөенестән генә торһын. Һин үтәһе гомер юлдарың. Атай, гомереңдә һәр сак безгә үрнәк булып яшәнең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имен яшәвең. Иң изге теләктәрен йырга кушып тапшыруыбызды үтенәләр тормыш иптәшегез Гөлфия, кызыгыз Әлфия, кияүгез Рәмил, улыгыз Вадим, киленегез Илүзә, иянегез Дамир, иянсәрегез Әдилә. Көчлесең дә тырышсаң да терелер кешем минем. Таянычың булсам иде киләчәкләрдә синең. Әтием балакаем дип җанатып торуларын белсәгез рәхәтле